показать. Конечно, волновались и учащиеся, и учителя. Но мы призываем к сотрудничеству. У нас есть директора, у которых нет этого оборудования. Мы приглашаем их для организации совместной деятельности, чтобы мы вот так вот помогали друг другу и вместе развивались. Бик зур рәхмәт балаларга, укытучыларга, мәктәп директорларына менә катнаштылар барысы да. Чынлап та менә бик кирәкле заманча шундый класслар. Һәм инде күреп торабыз, ничек балалар яратып шөгыльләнәләр, укыйлар. Бик зур рәхмәт сезгә, укытучыларга бик зур рәхмәт. Менә үзебезнең шундый укытучыларыбыз бар. Күбрәк булсын ие алар, яшьләр күбрәк кайтсын ие, яшь укытучыларыбыз. Шуңа күрә хәзер шундый класслар булгач, укытучылар да кайтырлар, яхшы зарплата түләргә, премияләр түләргә аларга. Менә рәхмәт үзебезнең президентыбызга, Рустам Нургалиевичка. Менә шундый программабыз бар республикада. Без инде ничә 11 мәктәптә менә шундый классларыбыз бар. Әле икенче елга тагын 3 мәктәптә булачак. Шул 5 елда бөтен мәктәптә дә шундый класслар булыр дип ышанып калабыз. Менә министерство белән эшләргә кирәк. Министр инде һәрвакыт безгә ярдәм итә. Һәм инде менә бу Татнефть проектларында катнашырга общественный совет та үткәрдек бит инде бергәләп. Бик күп ярдәм иттеләр мәктәпләргә, садикларга бик күп ярдәм иттеләр. Хәзер инде яңа оборудование кайта башлады. Әле анда оборудование икенче шәһәрләрдә юк та ул. Менә Нижний Новгородка барып кайтты бит безнең Ильмир. Әле анда юк анда әйберләр. Юк анда әйберләр. Анда столица бит ул, столица Нижний Новгород, 1,5 миллиона людей. Да, да, да. А у нас в Азнакаево такие прекрасные условия. Поэтому монда инде эшләргә, балалар йөрсеннәр я. Һәм икенче мәктәптән дә йөртергә кирәк. Әле мондый класслар юк, монда оборудование юк, шуңа күрә берләштереп, шушы эшне алып барырга кирәк безгә. Хәзер бит бөтен әйбер современный, шулай бит. Бөтен әйбер заманча, шуңа күрә безгә артта калырга ярамый. Тем более балаларның теләге бар, балалар безнең бик акыллы, бик тәртипле балалар. Һәм менә шундый оборудованиелар белән эшләсәләр, менә шундый опытлар ясасалар, әле тагын да белемнәре арттыра ала булса. Конечно, повлияло. Сейчас у вас условия намного лучше, поэтому спасибо и нашему президенту Рустаму Нургалиевичу за такие прекрасные программы. Спасибо Татнефти, руководству Татнефти, Маганову Наилю Фатовичу. Очень много школ, много проектов он поддержал лично. Общественный совет мы провели, поэтому надо воспользоваться этим моментом, поэтому у вас условия намного лучше, намного круче. Все зависит от вас, от учителей, от вас. А мы будем создавать для вас такие вот прекрасные современные условия, современные классы, современное оборудование. Поэтому сездән тора инде бөтен әйбер. Рәхәтләнеп өйрәнегез, эшләгез, әзерләнегез, укыгыз. Ә без инде һәрвакыт ярдәм итәргә әзер сезгә. Аналоги промышленных роботов, которые применяются на заводах. То есть, если ты детей научишь с ним работать, придя на какой-то завод, они увидят то же самое, то есть в больших масштабах. А так, в принципе, это аналоги промышленных роботов. То есть, вот, допустим, я могу взять некий объект и попробовать его переместить. Надеюсь, не заглючит. То есть, очень часто бывает то, что фантомные сигналы пройдут, и он чуть-чуть. Поближе стойте. По совету врачей, рекомендуют запивать все лекарственные препараты водой, но многие люди не придерживаются этого и используют различные напитки, такие как чай, это у нас соки и газированные напитки. Для начала мы измерим pH среду в чае. Чай сладкий или без сахара? Без сахара. С лимоном, без лимона. pH чая составляет 6,28. Ну, теперь давайте добавим аспирин в чай и посмотрим, что будет происходить в нашем желудке, если мы будем запивать аспирин чаем. Перемешаем. И измерим показатель. На экране мы видим, pH среда чая с аспирином составляет 6,47, то есть норма. Запивать аспирин чаем можно. Иду в Кока-Коле. pH среда Кока-Кола составляет 2,50, то есть большая кислотность. Теперь проверим, можно ли запивать аспирин Кока-Колой. Аспирин. pH у нас ниже нормы, поэтому запивать аспирин Кока-Колой не рекомендуется. Подключаем. Не волнуйся, все нормально. И подключаем к датчику. Датчик напряжения показывает, что картофель напряжение 0,83 вольта. Подключаем последовательно от цинковой пластины к медной. Напряжение в типе картофеля 2,08 вольта. 2 вольта, да? Да. А для чего можем использовать это? Можно? Исемем Ишмиева Эльза, мин 7 мәктәпнең 11 В классында укыйм. Безнең профиль класс ул биология, химия, күбебез медицина өлкәсендә эшлисебез килә. Шуңа күрә безгә шундый әйбәт, яхшы учебный лабораторияләр кайттылар. Без бөтен әйберне үзебез карап өйрәндек, презентацияләр ясадык һәм бүген бөтен директорларга, главага үзебезнең ясаган әйберләребезне күрсәттек. Биологии 7 школы. В этом учебном году мы получили цифровые лаборатории по предмету биология, физиология человека и нейротехнологии. С девочками научились, вот есть методички, прям по методичке, пошагово научились использовать. И с интересом девочки занимаются не только сами, но и малышей хотят привлекать. Проводят разные исследования, давление меряют, пульс измеряют, эхоцефалограмму проводят. В чемоданчике биологии там тоже очень интересные моменты. Световой микроскоп, который тоже оцифрован, можно на экран вывести микропрепарат, изучить даже размеры определить, диаметр определить. Ну, интересно, да, как будущим врачам, и просто любознательность детей увеличивается, ну, можно удовлетворить все свои, как сказать, интересы.